21 декабрьдә һөйкеле хатыным, әниебез һәм нәнәебез Рәмзия Зөфәр кызы Хәмитованың туган көне һәм олы юбилее булып үтте. Якыныбызны котлап китергә теләйбез дип язалар безгә уның якындары. Кайным Ласынов Зөлфәр Галләм улы һәм кайнам Рафига Гүмәр кызының ишле 6 балалы гаиләһендә Рәмзия иң өлкәне. Без уның менән бергә гаилә корып, кулга-кул тотынышып 47 ел гомер итәбез. Танышуыбыз 5 класстан Баймак районы 1-нче Эткыл урта мәктәбеннән башланды. Пионерия, комсомол һәм яшьлек елдары шаулап гөрләп, тәрән истәлектәр булып, Ямаш менән Буранбай авылдары урамында, Хакмар, Акъетәр, Кышлавар һәм Фәриш Хуҗа буйларында калһа, туп үткән якка кайткан һайын шул сактарда хагынып искә алабыз. Бигрәк тә ата-әсәебез, кайны-кайнәбезне, балаларыбыз хагынып искә төшерә. Тормыш юлы безне кайһы тарафтарга гына илтмәне. Рәмзия һәр урында ла яраткан эше менән кайнаны. Бөтә язмышын кешеләрнең һаулыгын һаклауга һәм бәләкәй балаларны тәрбияләүгә багышланы. Хезмәт юлын Сибай медицина училищеһын тамамлагач, Сибай совхозының Кәрешкә авылының фельдшер-акушер пунктында етәкче булып башлай. 4 авыл Татлыбай, Кәрешкә, Әбдрахман, Яндигеттә яшәгән олы кешеләрнең һаулыгын һаклау өчен күп көсөн һала. Кышкы ыжгыр һуык бурандарда үзе ат егеп, авылдагы яшь кенә әсәнең яңы туган балаһын төреп, кусаклап, санала алып кайтты. Баймак районы һәм Сибай совхозы комсомолы эшендә лә әүдем катнаша. Һуңнан Сибай калаһы дәваханасында тырышып эшләп, зур ихтирам яулай. Мине Совет армиясы сафына озатып, 2 елдан һуң көтеп каршы алды. Өйләндек, төрле тарафтарда эшләнек. Балалар туды, уларды укыттык, үстердек. Улар инде хәзер үз аллы матур итеп дөнья көтәләр. Кадерле кешемдең Магнитогорск калаһының 1-нче дәваханасында реанимация бүлегендә, Железногорск һәм Сибай калаларының балалар баксаһында, республиканың санэпидемиология дәүләт хезмәтендә һәм башка ерләрдә эшләп туплаган тәҗрибәһе, республиканың перинаталь үдәгендә санитар эпидемиология хезмәтен югары кимәлдә башкаруына ла бик нык ярдәм итте. Һәр эшен зур яуаплылык менән үтәй. Хезмәттәшләренә талапсан, шул ук вакытта итәгатьле һәм игътибарлы булуы менән айрылып тора. Ул әле хаклы ялда булһа ла тик ултырмай. Йорт мәшәкатьләрен үҙенең өстенә алган тәмле аштары ла ен-енсәләрен карау, курсалау, бакса, сәскәләр, еләк-емеш, яшелсә үстерү һәм уларны эшкәртү, кунакларны каршылап, хыйлап ашатып озату да кадерлемдең иңендә. Тормыштың ямендә, гамендә таба белә ул. Рәмзия Зөфәр кызы тугры тормыш юлдашын. Һөйөкле әней, сабыр нәнәй, оста хуҗабикә, тугандарына хәстәрле апай, хезмәттәшләренә ягымлы һәм ярдәмсыл кәңәшче. Катмарлы тормыш юлында бергәләп авыр еңел сактарын тайпылмай үткән өчен рәхмәт һиңә кадерлем. Итәнлек һаулык, бәхетле матур тормыш теләйбез дип язалар һезнең якындарыгыз. Тормыш юлдашыгыз Рәсих, балаларыгыз Рөстәм, Әлфия, Тимур, кияү килендәрегез Сергей, Гөлнара, Гүзәл, яньянсәләрегез Виолетта, Таһир, Егор, Арсений һәм Елизавета. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, жиғансың син миңа бар гүлін даланың. Биргәнсең қанатлар талпынар шағымда, балалық рәхмәтім шырымда шағала. Қадірлеп өстірген мен сенің жемешің, қойының гүл бақшан асылы жел солышың. Енді бұй жетсем де мен сен асабеймін, көңілің назларын көзіңнен танимын. Борышлы сиңа мен әнкәйім алтының, сиңа деп ізләдім дүнияның асылын. Ай
күндә мин сиңа сабыймын